Исәнмесез, кадерле дуслар. Бүген антонимнарны өйрәнеп карыйк әле. Антоним – слово, противоположное по значению другому слову. Например, светлый – темный. Аш, тук, жей, кыш, ерак, якын, пычрак, чиста, карт, еш, кара, ак, барам, кайтам, биек, тәбәнәк, батыр, куркак, чыгу, керү, юан, нечкә, зур, кечкенә, матур, ямьсез, йомшак, каты, ялган, дөрес, ачык, ябык, якты, караңгы, салкын, кайнар, исерек, аек, эшчән, ялкау,